Бүгін Россияның халық артисті, профессор Нинель Юлтыеваның туына 95 ел. Оның исеме республикабыздағына түгел, хореография сәнгатын яратқан шет төбәкләрдәге төрле буынға да яхшы таныш. Татар балет театрына нигез салуда һәм үстердә Казан мәдәният һәм сәнгать институтының хореография бүлегендә сәләтле белгечләрне тәрбияләүдә аның өлеше аеруча зур. Нинель Юлтыева танылган башкорт язучысы һәм җәмәгать эшлеклесе Дауд Юлтыев гаиләсендә туган. Ленинград хореография училищесын тәмамлагач, Башкорт дәүләт опера һәм балет театрына соңрак 1946 елда Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрына эшкә чакырыла. Шунда ук ул төп партияларда. Нәҗип Җиһановның Зөһрә балетында Зөһрә, Борис Асафьевның Бахчисарай фонтанында Мария, Петр Чайковскийның Йоклый торган гүзәл балетында Аврора, Аккош күле балетында Одетта һәм Адилия, Людвиг Минкусның Дон Кихотында Китри, Фәрит Яруллинның Шүрәле балетында Сөембикә партияларын башкара. Классик, милли, заманча спектакльләрдә башкарган партияларын санап та чыгып булмас иде хәтта. Балет тәнкыйтьчесе Владимир Горшков Нинель Юлтыева темпераментны классик грация белән статуры китереп, сәхнәдә онытылып бии дип язган. Ул профессиональ осталыгы булган балет солисты гына түгел, биюче, актер да иде. 1966 елда Нинель Юлтыева сәхнә эшчәнлеген туктата, тулысынча педагогик балетмейстер эшенә күчә. Театр солисты буларак хореографик номерларны һәм балетларны сәхнәләштерүдә беренче чыныгын ала. Ленинград консерваториясының балетмейстер факультетын тәмамлагач, театрның баш балетмейстеры була. 70-нче елларда Казан мәдәният институтында хореография кафедрасын җитәкли. Милли балет труппасын җитәкләү өчен Мисыр Гарәп Республикасына чакыру ала. Аның укучылары халыкара балет конкурсларында уңышлы чыгыш ясады. 70 еллык гомеренең 55 елы хореографиягә багышланган. Алар Юлтыеваның балет биючесе, балетмейстер һәм педагог буларак иҗади эшчәнлеген берләштерде. Буларның барысы да бер кешедә Нинель Юлтыева исемендә чагылыш тапкан. Шулпан Амири, Кадрия Мирсияпова, Татарстан яңалыклары.